Шығабыз алға таба барабыз. Кімді көремін? Біреулер гример бөлмесінде бізеніп ятқан арада, кейінген һәм шешінген арада, альфара егіріп шығып кетті. Мұнда біздің бір артист өзіне бұйығып қына, нәрселер yazып отыра. Ленар Сәлем, бұл ешлерінің көмірі, Ленар Яшин. Ленар Сәлем, нәрсе болды, кім өккәлетті сені? Мен бик тә үпкәләтмә, мин илһамым килеп китте дә, һәм менә шуты чыгып утырган идем, сез килеп чыктыгыз монда. 12 баскычында илһам киләди монда көн сайын, кичә сәгать 2-дә. Утырыйм әле. Нәрсә язасың? Син нәрсә шигырь язасың иҗат? Әйе. Менә карасам. Син Без беренче тапкыр эшләбез бу шигырьне хәзер. Син кып-кызыл күлмәктән, син беләсеңме, мин исерәм, син бүген шундый гүзәл акылдан шашам иркәм. Син минем кояшым булса да бик болытлы көн, мин беләм, син минем якта айым булса да караңгы төн. Әйе, булай бар микән? Үзгәртергә кирәк, мин гыҗы күпләдем. Үзгәртергә кирәк әзер. Һәм инде җыр әзер дигән сүз әйме? Бит безнең җырчылар хәзер әйме? Кин үзләре иҗат итәләр. Шигырьләрне шулай баскычка чыгып тиз генә язып аталар да. Тундыра. Аннан соң инде чыгып җырлыйлар. Син битесендә үзең башкарасың, әйме? Әйе, мин үзем язам. Күп өчен шәҗәрләрен үзем язам, үзем башкарам, үзем язам. Кемдер әкшнәр дигәнең бармы җырларга? Әлбәттә, бар мин шулай иттереп заказга да язам. Кемләргә? Нигә бирмәскә яза белгәндә яза эшләгән. Ә кемләргә бирдең? Ленар Сәйфиевка мин бер җыр. Ничегәле? Хәзер. Карале, шундый шәп җыр короче. Шәп җыр үзең дә хәтерләмисең җыры. Менә хәзер без иштән Зәйранил Нуриев җырлый. Син башка җырладыңмы сәхнәдә? Әлбәттә, мин җырладым. Мин буквально монда тиз генә килеп утырган идем. Ленар хорошо сөйлисең килә дискотека, сине яшьләр бик яхшы кабул итә, димме? Ләкин менә концерт залында ул бит икенче төрле аудитория. Ул шабулары, сиңа реакциялары нинди халык? Бүген шуны опа инде кыз бала җырлаган бит, мин бүген әле җырлаган юк яна. Опа инде кыз бала. И каршыда бер кыз бала утыра. Мин килдем, опа инде кыз бала. Юлмый миңа чыкмакчы иде. Мин куркып киттем дә китеп бардым аны. Алып чыгасы калган икән, шуны бергә бии җырлыйс калган. Шуны өчен үкерәм. И апайларым күлә-күлә булса утыра. Мәзәк сөйләгән шикелле. Шунда да шаттылар ул җырны алларда. Димәк, барысы да яхшы булган. Аллага шөкер, барысы да. Без сиңа алмышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Дәвам ит шигыреңне. Язып бетер, икенче куплеттан, өченче куплеттан, 10 куплет ясау нагла, без алга таба барабыз. Дигән кәеф уранда сафлава, үтереп машинага, турабыз юлга. Кояш шәкерендә бата каршы алабыз кичне, кичүче алар кичеренә кызлар күзә кичер.